Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 54-нче комплекста яшәүчеләр йортсыз этләрдән курка, моның сәбәбе нидә? Якынлашып килүче бәйрәм белән котлап бүләкләр тапшырдылар. Тыл хезмәтчәненә җиңүнең 80 еллыгына юбилей медале тапшырдылар. Ачу агрессив һәм зурлар 54-нче комплекста яшәүчеләр йортсыз этләрдән курка. Шулар сүзләренчә, этләр аларның территориясын оккупацияләгән, сукбай этләре мәчене бутарлап ташлаган. Булар барысы да акыллы домофон кадрларына эләккән. Бирдә яшәүчеләр этләр балаларга да, өлкәннәргә дә һөҗүм итә ала дип курка. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 54-нче комплекста яшәүчеләр әйтүенчә, алар эт көтүен беренче тапкыр узган елның декабрендә күргәннәр. Хәзер йортсыз этләрнең саны кимендә 10 өстәвенә алар үзләрен агрессив тоталар. Балаларыбыз өчен куркабыз, потому что ул этләр шул хәтле зурлар, ачлар. Безнең тормышыбыз бик куркыныч. Хәзер кич белән урамга чыгарга куркабыз. Этләр только хәзер кич белән йөри башладылар. Бу җанны ирнетә торган кадрларны 54-нче комплекста яшәүчеләр җибәргән. Нәкъ шул мизгелдә сукбай этләр мәчене бутарлап ташлаганнар. Без сезгә видеоның тавышын кабыза алмыйбыз, исән калу өмете булмаган. Чаллы халкы этләр аларга да һөҗүм итәр дип курка. Минем хатыным эшкә бара алмый, аның вакытысы джумлан китә остановкадан. Уларда чыга алмый, курка. Төслеләр ди, кычкалар, гауга киләләр инде. Вот. Ул бит тоже бит эш түгел бит инде. Көн сайын теге таксига түләргә инде. Алар белән шул монда янәшә җиреләр инде. Мин бу комплекста 40 ел яшим. 40 елга мондый куркыныч хәлләр күргәнебез булмады. Соңгы вакытны мин бер ичатна элек, менә 65-й садикның içендә 10 эт күрдем. Бөтенесе зурлар, овчаркалар. Килеп туган вазгыять турында без автозавод районы администрация хезмәткәрләренә сөйләдек. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йорчолда патриотик акцияләр дәвам итә. Төп вакыйгаларның берсе җиңүнең 80 еллыгына юбилей медальләре тапшыру. Исегезгә төшерәм, ул 1 апрельгә кадәр тәмамланырга тиеш. Шулай итеп, бүләкләү тантанасы Сумая Нурытдинова фатирында да узды. 92 яшьлек тыл хезмәтчәнен Үзәк район башлыгы Фидарис Хабибуллин, шәһәр советы депутаты Әхәт Галәветдинов шулай ук безнең төшерү төркемендә котлады. Здравствуйте, здравствуйте. Хәтта 92 яшендә дә Сумая Нурытдинованың кәефе күтәренке. Тыл ветераны ходункаларда йөрсә дә, кунакларны үрзе каршы ала. Ул Мөслим районында туган, Бөек Ватан сугышы елларында колхозда хезмәт иткән. Мен 2-нче класста укыганда сугыш чыкты. Укыганда да безне инде эшкә җиктеләр, 12 яшьтән борчаклар аладырыйк, шөгендерләр утыйдырыйк. Менә шундый эшләргә җиктеләр безне. Аннан соң инде мен Мөслимгә җөреп 8, 9, 10-нчы классларны бетердем. Мөслим безгә 7 километр. 1951 елда Актаныш районына күченеп килә, анда китапхана мөдире, анара авыл советы рәисе булып эшли. 1974 елда Чаллыга күченә. Сумая Нурытдинованың бүләкләре дә күп, шуларның берсе Бөек Ватан сугышындагы фидакар хезмәт өчен медале. Бүген аңа тагын берсен тапшырдылар. Указом президента Российской Федерации от 2 сентября 2024 года вы награждены юбилейной медалью 80 лет победы в Великой Отечественной войне. Sizin için көңелдән кытлыйбыз. Шундый бәйрәм белән әмма үзегезгә исәнлек, саулык. Менә быел да бик матур итеп күренеп торасыз. Үзәк район хакимияте башлыгы Фидарис Хабибуллин һәм шәһәр советы депутаты Әхәт Галәветдинов Сумая Нурытдинованы якынлашып килүче җиңүнең 80 еллыгы белән котладылар. Үзәк район территориясында 135 ветераныбызга юбилей медальләре тапшырылачак. Безнең белән берлектә депутатларыбыз да безгә кушыла, безнең котлауларыбызга ветераннарыбызны өйләренә килеп, җылы сүзләр әйтеп, бәйрәмнәр белән котлыйбыз. 2025 ел илебездә ватанны саклаучылар елы буларак, әле безнең шәһәребездә төрле чаралар үткәреләчәк. Әлбәттә, ул чараларга без үзебезнең яраткан ветераннарыбызны чакырачакбыз. Аларның һәрберсенә җиткерергә кирәк рәхмәт сүзләрен, чөнки алар безнең өчен настоящий геройлар бит алар. Шундый тормышны күреп, шундый авырлыкларны күреп, җиңеп чыгып, бүгенге көнгә кадәр матур итеп менә яшәү хакында менә без монда
Аларга бик зур рәхмәт җиткезәсе килә. Шулай да матур әйтеп, озын-озын гомерләр теләп калабыз аларга. 2025 ел Ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Бу уңайдан Чаллыда да төрле чаралар планлаштырылган. Шул исәптән аларда Бөек Ватан сугышы ветераннары да катнаша. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 5-нче көне сәхәр ашау төнге 4 сәгать 8 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә узачу вакыты 17 сәгать 14 минутка туры килә. Шуны искәртергә кирәк. Ураза ул ашау ишүдән генә тыелу түгел, рухи яктан паклану да. Рамазан аенда начар гадәтләрдән арынып, күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Нәкъ Рамазан аенда һәр изге гамәл савабы Аллаһ Тәгалә тарафыннан 700-гә кадәр арттырылып языла. Бүген умное поколение үзәге гаиләләре традицион мәдәният мәгариф чарасына җыелды. Бәйрәм программасының идеясы Сергей Дягилевның рус сезоннары булды. Бу күренекле театр һәм сәнгать эшлеклесе Сергей Павлович оештырган рус сәнгатенең Европа гастрольләре сериясе биюләр, рәсем сәнгате, музыка. Чара ничек узды? Алдагы минутларда сөйләрбез. Бүген умное поколение үзәге кунаклары 20-нче гасыр рус мәдәнияте битләре буйлап мавыктыргыч сәяхәткә чыктылар. Алар театр һәм балет атмосферасына чумдылар. Парижда Сергей Дягилев куйган иң танылган балетлардан рәсем сәнгате һәм зиннәтле театр костюмнары белән таныштылар. Русские сезоны в умном поколении – это дань уважения великому импресарию 20 века Сергею Дягилеву, который положил свою жизнь для того, чтобы популяризировать русское искусство. Искусство не имеет возрастных ограничений, а в сочетании с фундаментальными предметными знаниями дает элитарное образование, чем мы и занимаемся в умном поколении. Бәйрәм бал белән тәмамланды. Баллар әтиәниләре белән бергә 20-нче гасыр биюләрен бийләр. Полонез, подиспань, подикатор. Умное поколениеда балларга элитар белем бирелә. Аның барышында акыл үсеше белән бер рәттән бала рухи яктан да үстерелә, шәхесне тирәнтен тәрбияләү бара. Рус сезоннары ярдәмендә бөтен дөнья үзе өчен Россиянең яңа яктан ачты. Умное поколение балаларга һәм аларның ата-аналарына дөньяны төрле яктан ачарга ярдәм итә. Халыкара хатын-кызлар көненә кадәр санаулы көннәр калып бара. Димәк, бәйрәм өстәле һәм бүләкләр турында уйланырга вакыт. Бу мәсьәләләрне хәл итүдә Green сәүдә үзәгенең 1-нче катында урнашкан Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе ярдәм итәчәк. Керү Автозавод проспекты ягыннан. 8 март алдыннан күпләр бәйрәм өстәленә нәрсә куярга дигән сорау белән аптырашта йөри. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсендә тәкъдим ителгән продукция белән башны озак вакыт йөрергә туры килмәячәк. Хит продаж – это у нас королевский лосось. Изумительная рыбка, очень нежная, вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Бәйрәм яки көндәлек өстәлгә кызыл улдык та куярга була. Анда организмдагы мөһим процессларга йогынты ясый торган туклыклы матдәләр күп. Составы бай булу сәбәпле ул йөрәк, күз һәм сөяк сәламәтлеген саклый ала. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Всем рекомендуем. Ирак көнчыгышның затлы ризыклары яхшы бүләк буларга мөмкин. Аны алдан сатып алып туңдыргычка куярга була. Эрителгәннән соң алар тәм сыйфатларын һәм файдалы үзәкләрен югалтмыйлар. Икру только берем и все. На 8 марта и купили, вместо цветов. К столу праздники же грядут. К столу-то надо. Вот. Так что рыбки я раньше взял, но сейчас можно и коркой подзаправиться. Можете купить чавычу слабосоленую. Она очень вкусная, жирная и полезная. Самая вкусная чавыча. 7 мартка кадәр Green сәүдә үзәгенең 1-нче катында урнашкан затлы ризыкларны сатып алып, булачак бәйрәмнәргә әзерләнергә өлгерегез. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Подарок на 8 марта может быть вкусным. С любовью из Камчатки. Королевский лосось, красная икра, царская рыба. С 3 по 7 марта. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. В ресторанчике «Хачапури» вкусно, уютно, как дома и по-грузински душевно. 8 марта в 17 часов футбольный клуб «КамАЗ» приглашает болельщиков на матч против команды «Чайка», Ростовская область. В Международный женский день всем девушкам вход бесплатный. Приходи на стадион, поддержи своих. Билеты на fckamaz.ru.